Как так можно проиграть, скажи? Чего ты волновался? Такой сильный, я бы волновался. Девочки не волнуются. Тренер шактый катгый. Башкача ничек? Шәкертенә рингта чыгыш ясарга бит. Бокс ул беренче чиратта тәртип, ихтияр көче, холык. Бу сыйфатларны тәрбияләп Эдуард Нурисламов балаларны җиңүләргә омтылдыра. Каждый год ездим на соревнования, на 3, на 4. Там первенство города, первенство Челябинской области, первенство Уральского федерального округа. На всероссийские также ездили турниры. Выигрывать все, что можно. Так вот, КМСника получить надо. Юрий Парев кебек максатчан 100дән артык яшүсмерләре бар Эдуард Нурисламовның. Бу хәзерге вакытта 20 еллык тренерлык эшчәнлегендә алар күпме иде, аларны санап бетерлек түгел. У меня мальчик стал в 2009 году победитель России, финалист Европы. Потом девочка стала в 2013 году победитель России по юниорам, призерка мира, призер Европы дважды. Эдуард бабалары төзегән Металлурглар шәһәрендә туып үскән. Бокс белән 10 яшьтән шөгыльләнә. Бу спорт төренә килүен очраклы булды дип саный үзе тренер. Друзья пошли все старшие в квартале, и я пошел. Все, так остался, они побросали. Все, я остался. Но я уже 18 лет начал тренировать. Бер үк вакытта егет спортта шәхси карьерасында үстерә. Барлык төбәк ярышларында һәм Россия беренчелекләрендә катнашып, җиңүләр яулый. Балалар спорт белән шөгыльләнергә тиеш ди Эдуард. Үзенең тәҗрибәсен үсмерләрнең физик һәм рухи ныклыкка тәрбияләүгә юнәлдерде. Хәзерге вакытта бокс белән Нурисламов та 2 төркемдә шәһәрнең 40тан артык бала һәм яшь үсмер шөгыльләнә. Шуларның 5-се кызлар. С 8 лет. Занимаюсь 6 лет, участвовал на Урале, на области, вот поеду на Россию. Нурисламовтың Магнитогорскидагы шәкертләре ярышларда шәһәр һәм Чиләбе өлкәсен генә түгел, ил данында якладылар. Я ездил в Болгарию на первенство мира среди девушек. Там 15-16 лет девочкам. Вот она меня провела там 4 боя, в 4-м бою проиграла чуть-чуть с Казахстана. Заняла призовое место. Там было 33 страны. Эдуардның тренерлык эшчәнлегендәге яхшы нәтиҗәләрне күреп, дусты, спонсор үтенече буенча аның исемен атамыйбыз, шәһәрнең сул як яр өлешендә махсус бина төзеткән. Бу балаларга бокс белән бушлай шөгыльләнү мөмкинлеген бирде. Магнитогорскидан тыш Эдуард Нурисламов шәһәргә күрше урнашкан Башкортстан авылларында да атнага 3 тапкыр бокс буенча күнегүләр үткәрә. Директор школы Таштемирова говорила, чтобы, я попробовал. И все, и детей пришло, человек 40 пришло. Безнең мәктәп өчен Эдуард Рауфович бик зур табыш. Без шул тиклем куанып бетә алмыйбыз, ул безгә килгәннәр, ата-әсәләр куаналар. Ниндәйдер соревнованиягә барайык дип әйтү генә күз, шул ук вакытта йыелышып, үзләренең машиналары белән кайда булһа алып тренерны поддержать итәргә әзер торалар. И спорта мало было, в городе как-то более-менее. Так что надо учить, чтобы не баловались, а занимались. Кто выигрывает, вот они вот не балуются, нормально занимаются. Все равно мы лучше всех в Абзелиловском районе пока. Пандемия йомшарып, турнирлар уздырырга рөхсәт ителгәч тә, Нурисламовның авылдагы спортчылары үзләрен актив күрсәтте. Район-ара ярышларда аның 10ннан да ким булмаган шәкертләре катнашты. Алар өчен бу шактый җитди ярышлар, чөнки авылда беренче күнекмәләр нибары 4 ай элек кенә башланган иде. Җиңүләр, медальләр белән кайткан балалар казанышларына шат һәм спорт остасына рәхмәтле. Әйтәм, давай финалга, давай, мотивация бирәм. Һәм дә һәйбәт инде. Я думаю, что мой путь это бокс. Хәтта кыска гына вакыт эчендә шөгыльләнеп тә беренче урыннарны алсалар да, тренер шәкертләрнең тагын да зуррак нәтиҗәләргә ирешүен тели. Дети скоро будут участвовать и на Башкирии выходить, и на Приволжский федеральный округ, и на России будут. Чиләбе өлкәсенең Магнитогорск шәһәреннән, Башкортстанның Әбҗәлил районыннан Гөлдәр Хафизова, татарлар.